Халык бәйрәмнәрне сагынган Спутник шәһәре яр буена балалар да, өлкәннәр дә ашыга. Безнең халк, активный халк, аны туктатып булмый. Вот дело без приняли решение уздырырга мост дружбы. Но бөтенесе уйлый, что место Сабантуя. Без мост дружбы-Сабантуй яздык. Пенза өлкәсендә кадр 150 мең татар кешесе тора. Вот мен Каменский районнан бездә компактны торалар 6 авыл. Татарлар бик дружна тора, яхшы тора, бай тора. Пенза өлкәсендә татарлар белән бер рәттән рус, мордва, чуаш, әрмән халкы яши. Дуслык күпере бәйрәмендә алар барысы да чыгыш ясады. На Пензенской земле живут очень добрые, очень трудолюбивые люди разных национальностей. Живут, самое главное, в дружбе. Быел ситуация простой түгел. Сабантуйны уздыра алмадык. Вот уздырабыз фестиваль, татар мәдәниятен фестивален беренче раз, дуслык күпере шал фестивальгә яшәбез. Дусларыбызны, мукшыларны, чувашларны, урысларны һәрбер националистскайсы биреп безнең Пенза өлкәсеннән тора. Күрсәтәбез, что без татарлар и без татарның культура өчен ашын үзгә культуралар. Без бер-беребезгә булышабыз. Бүген биредә халкыбызның шулай берләшеп, бер майданда тупланып әлеге бәйрәмгә килүләре һәм алар белән бер рәттән шушы чарада Пенза өлкәсенең губернаторы Белозерцев Иван Александровичның хөкүмәт әгъзаларының килүләре, безнең милләттәшләребезне котлаулары, сәламләүләре бу безнең мөхтәрияттән дә милләттәшләребезнең дә менә шушы җирлектә никадәр яшәүләренең дәрәҗәләре турында әйтә. Өлкәдә бик тырыш булдыра торган милләттәшләребез гомер кичерә. Бүген аларның кайберләрен аерым билгеләп үттеләр. Шул исәптән элекке татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Бакир Акъегетовка да медаль тапшырылды. Ул бу вазифаны 7 елдан артык биләгән. Мәрхүмәтием миңа һәр вакыт әйтә иде. Улым, бер качан да онытма син татар икәнлегеңне. Бер качан да син татар булырга тиеш. Балаларың, оныкларың барчагыз татар булып калса гына, мине тегедән яна сине каргамам. Пенза өлкәсендә телгә, гореф-гадәтләргә игътибар зур. Бәлки шул сәбәпледер, бу яклардан бик күп танылган шәхесләр чыккан. Алар арасында язучылар Габдрахман Әбсәләмов, Гадел Кутуй, драматург Кәрим Тинчурин, фәлсәфәче Муса Бикиев. Ерак чит-илләрдә булганда еш кына менә без Пенза якларыннан, менә без Пензадан дип әйткән абыйлар, апалар хәтеремә төшә. Ул Финляндиядә булсын. Бигрәк тә Финляндия якларында бик күпләр, эшмәкәр абыйлар, апалар шул якларга күчеп китеп юалмыйча милләтне саклап, телне саклап, әле булса исән-сау яшәп, шул телне, гореф-гадәтләрне милләтне үз балаларына тапшырырга тырышалар. Ерак океан артында мин хәтерлим, бер апам белән очраштык. Ул Пензадан качандыр Корея якларына барып чыккан. Кореядан Япониягә, Япониyadan Сан-Францискога. Менә ул күз алдыма килә. Айдар улым, мин бит Пенза якларыннан дип әйтәдер юзымда. Дуслык күпере фестиваленең махсус кунагы Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов чарага 2 очкыч белән Уфадан Мәскәү аша килгән. Шулай ук бәйрәмдә Пенза өлкәсенең төрле районнарыннан килгән иҗат төркемнәре дә чыгыш ясады. Бик инде яхшы, бик матур бәйрәм. Һәр ел мин киләмен бу бәйрәмгә. Йырлыйбыз, бийбез. Бик зур рәхмәт организаторларга. Бик риза булып китәбез бу бәйрәмнән. Январь айында безгә сезнең белән әйтсәләр булса, без Сабантуйларны телевизордан гына кара алырбыз икән. Без ышанмас идектер бу хәлгә. Ләкин без хәзер шундый шикләрдә Аллага тапшырып без хәзер бу шикләрдән чыгабыз. 2 ел рәттән узды дуслык күпере дигән татар-башкирский проект музыкальный иде. Шундый без аны 2 ел рәттән инде оештырдык. Һәм быел инде получается бу үзебезнең Пенза өлкәсенең шундый дуслык күпере булды инде ул. Бик мин уйлыйм ул кирәкле, потому что
Дуслык күпере төбәгара фестивален киләсе елга да уздырырга ниятлиләр. Ә Пензада яшәүче милләттәшләребез турында сөйләүебезне әле дәвам итәрбез. Илгир Хөснетдинова, Татарлар, Пенза.